Бисмиллаһир Рахманир Рахим. Әлхәмдүлиллаһи Раббил аламин. Вә салату вә саламу аля расулина вә набиина Мухаммадин вә аля алихи вә сахбихи әҗмәин. Раббыбыз Аллаһга мактау, луглау, сөекле пәйгамбәребез Мухаммад алейһиссәламгә салават соңыннан, азиз кардәшләрем, милләттәшләрем, сезгә Аллаһның сәламе, рәхмәте, бәрәкәте булсын. Сәйдүл әйям, мөбарәк җомга көнебез мөбарәк булсын. Менә җомга намазын укытканнан соң, уздырганнан соң, Аллаһ Тәгалә кабул итсен, бер яшь егет минем каршыма килде, хозурыма килде һәм әйтте, Хәзрәт, өйләнегем кли, ләкин урысны алгым кли. Ул урыс ислам динен кабул иткән, әхлаклы, мактый башлады. Мин әйтәм, тукта, егет. Менә ул урыс, шул ук урыс мусульманга, ислам динен кабул иткән урыска кияүгә чыксын. Сиңа ни? Татарлармы бу? Бер миллионнан артык яши торган шәһәр Казан шәһәрендә, шәһри Казанда татар кызларымы бетте? Кыз яры белән тоз яры бетми. Менә син әгәр дә аны өйләнсә идең, шул вакытларда синең анаң, синең хатының нинди телдә балаң белән сөйләр иде? Урыс телендә. Соң безнең телебез лисанул Коръәннән бит. Лисанул Коръән гарәп теле. Ислам мәдәнияте белән рухланган телебез. 120 кәлимә сүз Гарәп теленнән, әдәп, әхлак, иман, ислам, тәрбия. Син балаңны шул телдән мәхрүм итәр идең, бер. Икенче, һәрбер хатын-кыз нинди аилә төзи? Шундый аиләне төзи, кайсын күрде, кайсы хакынданың элеме, тәҗрүбәсе, мәгълүматы бар. Ата-анасы төзегән аилә. Менә шул аиләдә алган белем белән синең аиләңә килә. Ә менә кара, синең хатының нинди булыр? Анасы кебек. Анасы ничек иренә карый, иренә булган мөнәсәбәтен кара, ничек балаларын тәрбияләде, иренең ата-анасына мөнәсәбәте бармы, нинди мөнәсәбәте булса, хөрмәт итәме, юкмы, туганнары белән ничек аралаша. Әле син шул урыс марҗа белән бер мәҗлескә барсаң, ул бит татарча аңламый. Ул үзен ни хәлдә хис итер? Нинди тойгы булыр аның күңелендә шушы татар җәмәгате арасында, татарларның җыелышлары, мәҗлесләре, тантаналары вакытында? Һәм үк шул ук татарлар шул урыс өчен үз телләреннән ваз кичәргәме тиешлеме? Менә урысчага күченергә тиешле. Һәр кеше үз милләтендә бәхет эзләсен. Үз милләттәше белән кавышсын. Чөнки бар милли рух, милли гореф-гадәт, милли мәдәният һәм милли аң, үз аң. Шуны саклыйк. Урыс булсын атаң, билеңдә булсын балтаң, туганнарым. Менә шундый нәсыйхәт мин мөселман кардәшемә, татар егетенә бирде. Кабул итте, аңлады. Аңладым, хәзрәт. Мен гарәпләрдән дә мисал китердем. Менә гарәпләр, мөселманнар, урыслардан, урыс кызлары ислам динен кабул итеп, аларга кияүгә чыктылар. Менә нинди аилә. Күрәбез, ул күп аиләләр бәхетсез я таркалып беткән аиләләр. Аллаһ Тәгалә сакласын мондый кавышулардан. Менә матур Хатыннарыбыз булсын, татарлар, мөселманнар булсын, әдәпле, әхлаклы булсын. Иренә хөрмәт күрсәтә торган, иренен ата-анасын, туганнарын кадерли туган, торган хатыннарга ирләр булыйк. Аллаһ Тәгалә бу юлда ярыбыз һәм ярдәмчебез булсын. Аллаһ Тәгаләгә аманәт булыгыз. Әссәламү алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.